Ландыш Абударова. Умарта. Повесть. Аның әле бер кайчанда тормышка бу кадәр үк аек караганы юк иде. Ул бер кайчанда бу кадәр тире түгел иде. Юк, үлми әле ул. Үтерергә ашыкмасыннар. Камил атылып диярлек булдырга чыгып басты. Тире икәнлеген иңелек үз-үзенә раслар өчен күкрәк киереп сулу алды. Көзнең боз исе кергән салкын һавасы җылы канны уятып, үпкәләргә төшеп утырды. Авыл өстенә эленгән кичке тынлыкка да үзенең тире икәнлеген расларга кирәк иде. Камил ишек тупсасына ук терәп куелган кабакка җен ачу белән китереп типте. Кабак тынык тавыш чыгарып очып китте дә, шундый ук тынык тавыш белән дөп итеп җиргә килеп бәрелде. Һәм урталы ярылып, аның бер кисәге акрын гына җиргә янтайып төште. Келәт янында үсеп утырган карт шымырттан бер көтү чыпчык фыр итеп күтәрелде дә, тагын нинди тамаша булыр икән дигәндәй, электр чыбыгына тезелешеп утырды. Ишек алдына төше кабак исе таралды. Менә нәрсә өчен кайтырга кирәк булган икән авылга? Аңа чын исләр, чын төсләр кирәк иде. Сирәк очрый, тотып капшап була торган. Тормышның чынымында икән. Әхмәт дусты юкка гына чакырмаган. Камил кабакка якын ук килеп, җиргә тезләнде. Аның йомшак сусыл эченә борынын төртте. Иреннәре белән тешләрен капшап тапты. Бер-икесен авызына алып, шул килешкенә чәйнәп төкерде. 25 яшендә туган авылында ярык кабак эченә башын тыгып торганда, әллә кайчанга бер көнне исенә төшерде ул. Сирәк була торган көннәрнең берсе иде ул. Ул вакытта Каракүл зур булмаса да, һәр өендә 5-6 кеше яши торган 60-70 ихаталы бер авыл иде. Иләре бәләкәй, бүренәләре дә әллә ни эре дип әйтерлек түгел. Шулай да хуҗалыклар ныклы, бөтен авыл белән умарта корты тоталар. Кемнең кем булуына карамастан, Каракүллеләр бал кортларына бердәй мөнәсәбәттә иде. Бөтенесенең ихатасында аллы-гөлле умарталар рәт-рәт тезелеп утыра. Бакча артларында юкә тезелеп үсә, арасында алмагачлар. Ашаганнары да, эчкәннәре дә балгына. Каракүл халкының бөтен авыруга бер даруы, бер дәвасы бар. Прополис, бал, балавыз. Күл буенда урнашканга авылга шуның исеме бирелгән иде. Каракүлнең үзенең дә риваятләре бик күп. Гомер узган саен, дәверләр алышынган саен яңалары өстәлә бара. Күлдән ерак түгел Кама ага. Ул елны яз җитү белән елга ярларыннан ташып чыкты. Күлне дә узып, авылның аскы урамына ук килеп терәлде. Яшелчә бакчасы су астында калды. Су киткәнне дүрт күзләп көттеләр. Су көтүлекләргә дә җәелгән, көтү йөртергә булынлыклар кирәк. Авыл халкы эшсез тора алмый, бакчада үстерәсе бар. Каракүл халкы тирә-як авыллар арасында беренчеләрдән булып помидор үстерә башлаган иде. Быел да помидорлары белән шак катырасы килде аларны. Һәм көннәрдән бер көнне су китте. Ул иртәне авылның йөрәге булып, көннәр буе тик-тик басып, урамнарны урый торган Миңнегали карт таң беленүгә хәбәр салды. Анда дип, үз алдына сөйләнә, абына сөртенә ашыгып атлый иде ул. Оекларына чалбар балагын пөхтәләп кыстырып кигән, җилкәсенә салган камчылы чыбыркысының сабы атлаган сайын селкенеп, аркасын төя, ләкин ул буларның берсенә дә игътибар итми. Кәкре бармагы белән Кама ягына күрсәтә. Әле капкаларын ачарга өлгермәгән Каракүл халкы Миңнегали картның шаукымын әллә каян тоеп алды. Сыер сауган җирләреннән хатыннар чиләкләрен тоткан килеш урамга чыгып бастылар. Артларыннан ирләре баш тыкты. Анда дип көчкә тын ала сөйли Миңнегали карт. Эшкә баткан яңаклары сүз әйткән саен аска өскә йөреп тора. Тешсез авызы белән иреннәрен чәйни. Аллагаем балык, күзе минем йодрык кадәр, үзе 5 үгез чаклы. Валлаһи менә. Иткәшәйләр бит әй. Ал бидрәңне пычак ал әйдә, дип туктап та тормый теркелде үзе. Авылның икенче очына җиткәнче аңа шактый гына кеше ияргән иде инде. Миңнегали карт очына җилпенә кагына халык җыеп, яшелчә бакчасына таба төшеп китте. Теге балык чыннан да зур ахрысы. Авылдан ук түмгәк булып күренә. Су килгәнчегә кадәр анда бер нинди түмгәк тә юк иде. Авыл халкы аяк очыннан күз күреме кадәре араны 5 бармагы кебек белә.
Ирләрдән генә торган төркем төшеп җитте дигәндә, авыл ягында ачы итеп чыбыркы шартлаганы ишетелде. Кем икән диясе дә юк. Булай итеп чыбыркыны Зарифа генә шартлата ала. Алмачуар атының үстендә йоклый ул, кайчан карама иярдә, аның чыбыркы шартлаткан тавышы Каракүлнең имләп кенә тора. Ишетелми башласа юксындыра башлый. Миңнегали карт авылның сагында торса, Зарифа каравылда. Фермада төнге каравылчы булып эшләве аңа көндез өенә дә ияреп кайта. Уяулыкларына күз тимәсен. Бу юлы Зарифа соңга кала язды. Шуны явызлыгы белән кайтармакчы. Айгырын камчылый туп-туры ирләр өстенә ажгырып килә. Туктагыз, туктагыз, имансызлар, туктагыз. Хәзер милицияга шалтыратам. Башыгызны төрмәдә черетәм мин сезнең, дип кычкыра килеп терәлде ул ирләр янына, айгырын биетеп. Шалтыратам мин сиңа. Мустафа төркем алдына ук чыгып басты. Кулындагы балтасының йөзендә ялтыратып алды. Күр янәсе. Зарифаның ирдәүкәлеген булай да җене симейде аның. Монда да баш-такланып йөрмәкче була. Башка вакыт булса, Мустафа башы белән вакланып тормас та иде. Мустафа балта остасы. Авылдан авылга чират торып чакырып торалар үзен йорт салырга. Ул да коралын кулыннан төшерми, йоклаганда баш астына куеп ята диләр. Сакалында балта белән кырады. Бер вакыт базар көнне кайнысы Шәкүр белән сүзгә килеп, бөтен кеше күз алдында балта белән тегесенең мыегын кырып алган иде. Шуннан бирле Шәкүрнең мыегы үскәне юк. Синнән сорап торганнар ди монда. Хатының бәбәйгә тулгаклы янда бар, кайт, районга алып барасың булса. Монда үләксә каравыллап йөргәнче хатыныңны кара, дип Мустафага гына карап сөйләде Зарифа. Аннан бөтенесенә бер юлы. Кагыласы булмагыз коңгызлар. Лейлинур түткәй төшмичә торып, якында килмисез, имансызлар, дип кычкырды. Зарифаны Мустафа гына куркытырлык түгел иде. Ирләрдән курыкмаска ул төнлә фермада каравылда торганда өйрәнде. Кемнәрне генә күрмәде ул төннәрен. Янына нас өмет итеп килгәннәре бер хәләле. Алары эт булып өрергә дә, кушсаң күләгәгә әйләнергә дә риза. Караклык юлында йөрүчеләренең иманы бөтенләй юк. Аларын куркыту өчен иң элек үзеңә курыкмаска кирәк. Төн уртасында йокламаган кеше булай да хәтәр. Үзенең куркулары, шикләре белән сине түгел, үз-үзендә танымый әле ул. Зарифаның буларны төнлә дөм караңгыда әнә шундый чакларында күргәне бар. Шуңа да өстән генә карый ул аларга. Мустафаның да авырткан җирен белә, уң кулының беләзеге ычкынаның. Тоткан әйберләре төшеп китә. Мустафаның бар курыкканы шул, бөтенләй тотмаска әйләнсә нишләр? Әбекәй белән Газраилнең эше күп бүген. Самат корткасы үләргә ята, ясыйн чыгарга китте. Әхмәт әбисенең исеме яңгырауга телгә килде. Балык дигән бу гыйфритне күреп, ул шүрләп калган иде. Ишеннән сиздерми генә ла хәүлесен кабатлады. Каракүлдән гыйфрит чыккач, ахыр заман җитәр диләр иде. Әнә чыккан да инде, диде ул вәсвәсәләнеп. Самат корткасы да үлсә, җыелган халык пышынып үзара карашып куйды. Әхмәт әйткәннәр аларның да күңеленә килгән иде. Әнә гыйфритең чыккан да, бездәге якты тормышны күреп, гәрлегеннән үлгән, дип төрттереп алды Аксак хәләф. Ул үзе дә Каракүлдән балык тотып кайтканда, мотоциклдан егылып, сул аягын тубыктан өздергән иде. Өзелгән аягы ялганмады, протез киеп йөри. Балык җене кагылган иде аңа. Көн этене балыкка чабатырган гадәте бар. Каракүл халкы булай да җенләнгәнне бер дә энә битерми. Үз башыңа ашкынасың ди. Хәләфкә дә әлияры аяк белән генә кутылдың. Күл иясе җаныңны да сорар, дигән сүз ишеттерүчеләр дә булды. Аксак хәләф мондый хурафатларга кул гына селтәде. Минем урында коммунист Зәки булса, аңа да шулай дияр идегезме, дип шаркылдап көлде. Әбиеңнең әкиятләрен өйләнгәч тә тыңларга өлгерерсең әле, дип төрттерде берәү Әхмәткә. Шуланнар, әнә коммунист Зәки килә, дип Миңнегали карт авыл ягыннан килүчеләргә ымлады. Авыл халкы шүлдәге дөяләр кебек бер сызыктан тезелешеп, бу якка агыла иде. Алдан Зәки бара. Тәгәрмәчләренә балчык уралып әйләнми башлагач, мотоциклын карт өянке төбенә калдырып, җәй атлый. Зәкигә коммунист сүзенең кушамат булып тагылуы да аның чыннан торып сул карашларда торуыннан түгел иде. Каракүлдә җәмгыятьне бер кайчанда уңга һәм сулга бүлеп карамадылар.
Түгәрәк дөньялары белән бергә әйләнә иде алар. Әйләнгән сайын элек уң дигәне хәзер сулда кала, сул дигәне уңга әйләнә бара. Моңа әллә кайчан төшенделәр инде. Колхоз төзергә кушкач төзеделәр. Социалистик ярышта катнашырга дигәч, артка да калмыйча, алга да чыкмыйча эшләп йөрделәр. Авыллардан кулакларны чүпли башлагач, чекистлар аптырап бетте. Бакчасында кимендә 40 умартасы булган. Келәтендә мишкә балы утырган кешене кайсы төркемгә кертәсең? Каракүлдә исә бөтенесе дә шундый. Сыйнфый дошман эзләп килгән чекистлар Каракүлдә өйдән өйгә йөреп бер атна ятты. Балны мишкәдән чүмешләп кенә чүмерделәр. Эшкәч зихеннәре июль шелләсендәге кебек рәшәле булып кала. Тик менә буыннар йомшара, аяклар йөрмәскә әйләнә. Гомерләрендә бал татып карамаганнары гәрәбә кебек балдан авыз итүгә үк сузылып төште. Тәҗрибәлерәкләренең бер ихатадан икенчесенә кадәр барып җитәрлек хәле булса да, аларын да күршедә шундый ук сары сыйыклык көтә иде. Кулак түгел, сихерчесез, сөрәсе түгел яндырырга кирәк сезне, дип җикеренде үзләре. Бу хәл күпме дәвам иткән булыр иде, анысын Каракүл халкы үзе дә белми. Алар инде дә бу әрәм тамаклардан туя башлаган иде. Ярдәмгә кортлар килде. Булачак коммунист зәкиләренең капкасына кагылганнар гына иде. Бу вакытта аларның бер юлы 5 умартасы аерып ята. Зәкинең атасы Баязит абзый әле бер, әле икенче күч артыннан ак яулык тотып, ихатасы буйлап чабып йөри иде. Ак яулыкны күрүгә чекистларның авызлары ярылды. Менә бер кулак таптык, үзе бирелә, дип сөенделәр. Ул арада Баязитның ак яулыгына исе китмәгән кортларның 5 күчедә бер юлы һавага күтәрелде дә, бер ара болыт кебек куерып торгач, корт яңгыры булып ишек алдында авызларын чигә элеп торган чекистларга килеп сарылды. Шешенеп беткән чекистларны Баязит абзый үзе илтеп тапшырды районга. Шуннан коммунист булып кайтты. Тышкы дөнья белән элемтәне күбрәк шул Баязит абзый алып бара иде. Шуңа да коммунист сүзе бик килеште аңарга. Кушамат вазифа мирас булып улына да калды. Авыл халкы ул вакытта күмәк хуҗалыкны үзләренчә аңлап, без булай да күмәк бит инде дип, Каракүл дигән исем бирде. Бал кортлары да күмәкләп йөрсен дип, авыл тирәсендәге басу кырларга карабыдай чәчте. Карабыдай игү буенча Каракүл беренчелекне бирмәде. Бу борынгылар әйтә торган кырпы балыгына охшаган. Ите бик тәмле диләр. Патшалар ризыгыдыр имеш. Миңнегали карт учын-учка уа-уа шатлана. Һәр хәлдә бу хитмәтле хәлне яхшы фал дип кабул итә. Коммунист зәки килсә дә, Ләйлинур остабикә төшсә дә, аларның фатихасын вә дә рөхсәтен алып, тизрәк эш итәргә кирәк дип уйлый иде. Шуңа да балыкны аркылыга буйга адымлап та, карышлап та үлчәп чыкты. 19 карыш! Дип кычкырды ул халыкка карап. 19 карыш! Ул арада Миңнегали карт тагын уяулык күрсәтеп өлгерде. Балыкны фотога төшереп калырга дигән уй иң беренче аның башына килде. Авылда фотоаппаратлы бер генә кеше бар. Зарифәнең инесе Исәр Зиннур мәктәп тамамланганнан соң шәһәргә чыгып китеп, берничә ел югалып торган иде. Көннәрдән бер көнне аны Каракүл халкы телевизордан күреп танып калды. Кәчтүм галстук киеп, фотоаппарат тотып, ниндидер бер партия җыелышында утыра иде. Шуннан соң озакта тормады, шул ук кәчтүм чалбарларыннан бер иңенә фотоаппарат, икенчесенә транзистор асып, кул очына чемодан тотып, Каракүлгә кайтып төште. Башта русча гына сөйләшеп маташты. Татарчасына төрек, гарәп, фарсы сүзләре кыстыргалап кыланды. Миңнегали карт беренче дөнья сугышында күргән кеше буларак Зиннурны шпион түгел микән дип шикләнде. Шпион ул? Андыйларны исеннән таныйм мин, дип үзенекен тукыды. Икенче берәүләр: кем аңа шпионлыкны ышанып тапшырсын? Галим гөләмә булып йөргәндер. Артык күп укып исәрләнгән генә ул. Шуңа кайтарып җибәргәннәр, дип ышандырырга тырышты. Әмма үзенә ләм-мим берәүдә дәшмәде, төпшенеп сорамады. Көне җиткәч, үзе сөйләр дип көттеләр. Зиннур кайда, нишләп йөргәнен өйдәгеләренә дә әйтеп тормады.
фотоаппараты белән уйнап тик йөрде. Моңа кадәр сугышлы, куышлы, качышлы уйнап юанган бала-чага өчен бәйрәм булды аның кайтуы. Зиннур урамга чыгуга янына шунда ук бала-чага җыела. Кайткан көннән алып, Каракүл малайларын алай итеп тә, булай итеп тә төшерде фотога. Соңыннан билгеле булды, ул фотоаппаратның пленкасы юк икән. Шуннан инде Зиннурга исәр кушаматы бөтенләйгә тагылып калды. Фотоаппараты чыннан да әйбәт иде аның. 9-10да укый торган малайлар кирәк вакытта пленка алып кайтып, фото төшерергә ясарга өйрәнде. Шулай итеп, Каракүлнең фотохроникасы барлыкка килде. Өлкәннәргә дә тиде Зиннурның файдасы. Исәр кушаматына рәнҗеп нитеп йөрмәде. Агай-энеләрне транзистор тыңларга үз тирәсенә җыя башлады. Капка төбендәге шымарып беткән имән бүкәненә чыгып утырып, радиоалгычын «Голос Америки» дулкынына көйли дә, иелә төшеп тыңлый. Баштарак авылдашларын Зиннурны урап узарга котыртып йөргән Миңнегали картның үзенең кызыксынуы көчлерәк булып чыкты. Күп тә үтмәде, шик-шөбһәләрен җиңеп, шпион авылдашы янына килеп утырды да, фронттан ук трофей итеп алып кайткан трубкасына тәмәке тутырып, сүзсез генә тарта башлады. «Дөньяда ниләр бар?» диде ул 3 тапкыр ашыкмыйча гына төтен суыргач, сәлам урынына. «Салкын сугыш», диде Зиннур да, үзелгән әңгәмәне дәвам иткәндәй. «Сугышның салкыны да, кайнары да безнең файдага түгел. Кытқы таратасың, сүндер бу нәмәкәеңне, тынычлыкның кадерен белеп кенә яшәсе», дип киңәшен биргәндәй итте Миңнегали карт. Ул үзе тыныч тормышның кадерен кеше сөйләгәннән генә түгел, ә сугышта үлем белән күзгә-күз очрашып йөргән кеше буларак белә иде. Зиннур каршы дәшмәде, сүндермәде дә. Берничә көннән Каракүл ирләре көн сайын транзистор тыңларга йөри башлады. Каракүлгә бәхет ишелеп төшкән көнне фотоаппарат Мустафа малаенда иде. Зарифа тиз генә айгырына атланып аны кайтып алды. Фотога төшәргә халык бик күп җыелган иде. Бала-чага Белуганың алдына, олараклар артына басып төштеләр. Зарифа ат өстендә, Мустафа балтасын кысып кучаклаган килеш. 7 яшьлек Камилне әнисе кычтырып төшкән кебек хәтердә калган. Фотоны хәтта газеталарда бастырып чыгардылар. Камилләрдә аның төп нөсхәсе саклана иде. Камил аны шәһәргә китеп яши башлагач яңарттырып та карады. «Монда миндә бар», дип ядкәр итеп сакламакчы. Гаилә кырып балалары, оныклары туа калса, аларга төртеп күрсәтеп сөйләмәкче иде. Ләкин ни гаҗәп, фотода үзен таба алмады. Әнисе бар, әмма ул үзе генә, гамсыз елмаеп тик басып тора. Ул көнне Каракүлдә балыктан кала тагын 2 вакыйга булды. Ел сайын үлә алмый азапланган Самат корткасы дөнья белән алыш-бирешен үзде. Храфатларга төрлечә карый торган Каракүл халкы бу 3 вакыйганы бергә бәйләп караргамы, әллә булар барысы да очраклыгына туры килгәнме дип баш ватып тормады. Самат корткасы дигәннән аңа ничә яшь икәнне берәү дә төгәл генә белми иде. Метрика кенәгәсенең әвәлгесе югалган, яңасына күчереп язмаганнар. Исеме дә онытылган, хәтта бала-чаганың теленә дә Самат корткасы булып кирип калган. Чөнки аның үзенә турыдан-туры дәшкән кешеләр торган сайын сирәгәя бара. Алары да исем белән сөйләшеп тормый. Колагы ишетми башлагач, дәшүнең кирәге дә калмады. Соңгы елларда ул булай да урамда сирәк күренә иде. Яз җиткәндә урамга чыгып, быел да кышны исән чыгуы өчен кешеләрдән гафу сорап утыра. Эчендә бер генә мәкре булмаса да, йөз кыяфәте белән озын-озак еллар халыктан аерым, мөртәт булып яшәү белән Каракүл кешеләренә ул чын убырлы булып күренә башлаган иде инде. Авыл башындагы иске өйе дә хуҗасы кебек кыйгаердай нәрсәсе бар, шуның белән җиргә бөкрәеп төшкән. Анда кайчандыр бик күптәннән һәм аларны хәтерләүче кешеләр дә берән-сәрән генә калып, алар да хәтерләрен җуеп бара инде. Хәлле кешеләр яшәгәнлеге турында морҗа турысына кадакланган тимердән чүкеп ясалган әтәч сыны, флюгер гына искәртеп тора иде. Соңгы дистә елларда ялгыз карчыкның хәлен белергә авылның иң карт әбиләре киреп йөри иде. Бигрәк тә киленнәр курка Самат корткасыннан.
Хурафатларга әвәсрәкләре аның чыннан да үлемсез булуына ышана иде. Борын заманнарда да үлемсез кешеләр булган диләр, дип үзара сөйләште алар. Үлемсезләр матур килеш кала. Вампирлар мәңге ямьсез булып яшәүнең ни мәгънәсе бар? Алай димә. Убырлы да кан эчеп яши ди. Яшь кызларны ярата ди имеш. Башта чәчен тарарга куша икән. Чәч төбе тулы алтын көмеш ди. Ул арада алдына ятып, бутыннан кан суыра ди. Булай гына убырлы булып күренә ул кешеләргә. Кирәк вакытта күз явын алырлык кызга әверелә ала ди имеш. Мондый сөйләшүләрдән соң киленнәр пешергән ризыкларын да аңа кайнаналары аша биреп кертә иде. Имансыз хәләф көлә тегеләрдән. Галимнәр үлемсезлек генын кайчаннан бирле эзли. Самат корткасыннан гына сорыйсы бар икән, дип төрттерә. Әлеге борынгы карчык турында тагын бер риваять яши иде авылда. Имештер, яшь чагында ул бик шибәр булган. Әлбәттә, монысына ышанучылар тагын да азрак иде Каракүлдә. Самат корткасын җирләгән көнне Габитне авылга мулла итеп билгеләп куйдылар. Тавышың матур, хәтереңдә яхшы дип, сабакларын бездән күбрәк беләсең, син укы диделәр. Мәрхүмәне гүргә иңдергәндә Габит мулла Ләйлинур остабикә өйрәткәнчә эшләде. Шул ук көнне өченче вакыйга булды. Мустафаның төпчек кызы туды. Аның да тәпиен юасы бар иде. Халык нишләргә белмичә аптырашта калды. Нишләсәң дә мәрхүмә теге дөньяга киткәнгә кайгырмаган, бәби туганга шатланмаган кебек килеп чыга бит. Кичкә хәтлек карчык-корчыклар авыз ишеннән туктаусыз укыштырып, ирләр белән хатыннар юк мәшәкатьне бар итеп көнне сузып йөрделәр дә, урамда бер хәрәкәт күренмиме дип, кыйма аша муеннарын сузып караштыргалый башлаганнар иде. Шул вакыт яңа гына табадан төшкән мулланың ишеге дөбер шатыр килеп, кирелеп ачылып китте дә, аннан шактый кызмача көйгә хромка гармонын тотып, Габит мулла чыгып басты. Өстендәге күн кәҗәне белән аягындагы кирза итеге шыгырдап тора. Чигәннеке кебек кара бөдрә чәчләре башындагы күн кепкасы астыннан салынып төшкән. Баскычка чыгып та басты, гармонының бакасына басып акыртты да «Кыммарика!» дип сузып җибәрде. Ишек алдында чиремдә утлап йөргән кәҗә бәтиләре төрле якка чәчелде. Тәкәсе акаеп хуҗасына карап тора башлады. Гадәттәгечә зиннурларның капка төбенә җыелышкан ирләр телсез калды. Мондый ук тамашага әзер түгел иде әле алар. Телсез каласы көннәре моның белән генә бетмәгән булып чыкты. Хикмәт шунда. Мустафаның төпчек кызына Нәфисә дип исем сайладылар. Бәби туып биләүгә төрү белән өйдәгеләр аны күреп телсез калды. Анда тиңе булмаган гүзәл бер бала ята иде. Нәфисәнең бер атнасы тулганчы Ләйлинур әбине чакырып исем куштырмакчы булдылар. Мул итеп табын әзерләделәр. Мустафа белән хатыны Фатиманың ике улдан соң бик теләп алган кызлары иде ул. Ак биләүгә дә биләделәр, бәхет тә теләделәр. Фатима да, Мустафа да биләүдәге кызга карап нишләргә белмәде. Моның кадәр дә камил, гүзәл баланы күргәннәре юк иде әле. Ике абыйсы Илнур белән Илсур Нәфисә кызчыкның бишеге янына сакка бастырып куйган солдатларга әйләнде. Сеңелләрен бер мизгелгә дә калдырмас булдылар. Янына берәүне дә китермиләр. Бәби ашы кертә кергән күршеләрен дә бишеккә якын җибәрмиләр. Азан әйтеп, исем кушарга кирәк дип үгетләгәч кенә Ләйлинур остабикәне чакырырга ризалык бирделәр. Ул арада Мустафаның бик тә гүзәл кызы туу турында хәбәр авылга таралып өлгергән иде инде. Бәби күрергә теләүчеләрдән чират җыелды. Ләйлинур әби, исем кушарга хәзер безнең авылда мулла бар. Габиткә әйтегез дип караса да, берсе 9, берсе 11 генә яшьлек Илнур белән Илсур ризалык бирмәде. Никрас Мустафа да үгеткә кертә алмады үзләрен. Муллагыз да, абыстайыгыз да кирәкми. Теләсә кемне чакырыр булсагыз, Нәфисәне алып качабыз дип куркыттылар. Алар инде булай да моңа кадәр бик шук, бик шая балалар булып, әниләре Фатима катырак әрләгән саен чыгып качалар да төн авышкач кына саксык көен көйләп кайтып керәләр иде. Шанырсың икән, баланы алып чыгып качарлар. Фатима үзе әкиятләр белән генә үстерде шулаларны. Мустафа атналар буе чит авылларда йорт салып йөргәндә, төннәр озын.
Малайлар төн кышлары кебек йокламыйча аптыраталар иде. Ләйлинур остабикә ак яулыгын җилкәсенә салып бәйләп, бер кулына диспесен, икенчесенә хәфтиякләрен тотып кергәндә, Нәфисә кызчык бишегендә ята иде. Фатыйма табын әзерләү белән мәшгуль, остабикәне Мостафа каршы алды. Анысы озакка сузмады, исәнлек саулык алышкач, тизрәк бишек янына килеп укый да башлады. Ярый әле, тиешле дугаларны укып бетерә алды. Колагына исемен пышылдыйм дип, бәбинең йөзен ачкан иде, телсез калды. Валлаһи бер кәлимә сүз әйтә алмас булды. Нәрсә булды дип сорамакчы булып авызын ача, ләкин бер сүз чыкмый. Нәүмизләнеп йорт хуҗаларына карый. Тегеләре дә берни аңларлык түгел. Ярый әле Фатыйма абайлап алды. Тизрәк чүмеч белән су китереп бирде, Ләйлинур әбине диванга утыртты. Су эчкәнгә карап кына теле кайтмады. Әби чын-чынлап курыкты. Бөтенләйгә шулай булып калса, шуңа да Ләйлинур әби Мостафа белән Фатыйманың ай-ваена карамыйча, җәһәт кенә итәк җиңен җыйды да чыгып та китте. Өенә кайтып күпмедер вакыт узгач кына «Я Алла!» дип әйтә алды. Тиз генә чәй куеп, йөзем җимешләре кабып чәй эчкәч кенә хәл керде үзенә. Бала исемен кабул итмәде. Шуңа күрә дә фәрештәләр телемне кисте дип уйлады ул бераз аңына килгәч. Тынгысызланып, яна Фатыймага кирип китте. Шик-шөбһәләрен сөйләп бирде бируен, тегеләр генә артык илтифат итмәде. Ләйлинур түткәй, бер дә аптырама, кем белән булмый андый хәл. Нәфисәбез кабул иткәндер исемен. Син чыгып китүгә изрәп йоклады дип тынычландырды алар остабикәне. Ләкин Ләйлинур остабикә белән булган хәл башкалар белән дә кабатлана башлагач, алар пышаманга төште. Кем генә кирип Нәфисәгә күз салмасын, барысы да телләрен йоткандай сүзсез калалар. Сөйләшә алмыйча нәүмиз булалар иде. Сүзсез калуына бер хәл әле. Аларны эчтән ниндидер бер билгесез хис биләп ала. Алар бу хисне тел белән аңлатып бирә алмый, шуңа да аннан куркалар иде. Бу хәбәр Каракүлдә яшен тизлеге белән таралды. Чыннан да шулаймы түгелме икәнен сынар өчен халык Мостафаларга агылды. Бу хәлгә Илнур белән Илсурның түземе тиз төкәнде. Алар кичкенә сеңелләрен булай да кешегә күрсәтергә атлыгып тормый иде. Хәзер инде килгән берсен капкадан куып җибәрер булдылар. Шулай итеп, бер кая чыкмыйча сеңелләрен сакладылар. Мостафа белән Фатыйма нишләргә белмичә аптырап калды. Иң элек аларны кызларының бүгенгесе түгел, ә киләчәге борчый иде. Гомергә шушындый хикмәте белән яшәргә язганмы Нәфисәгә? Ничек үстергә дә, ничек итеп тәрбияләп бетерергә? Син гаепле, диде бер көнне Мостафа Фатыймага. Нишләп мин? Син, дип каршы төште тегесе. Шуннан артык сүз булмады. Һәр кайсы үз казанында кайната иде уен. Гаепләр өчен дәлилләр кирәк иде, тапмадылар. Озак уйланды Мостафа. Фатыйма да озак баш ватты. Ләкин сабый янына килү белән бөтен борчулары, шик-шөбһәләре юкка чыга иде. Ул арада Каракүл халкы бу мәсьәләдә икегә бүленде. Берәүләр бишектәге сабый баланың кешеләрне телсез итә алу сәләтен шайтан коткысы дип бәяләде. Шайтан матурлык белән алдый дигән дәлил китерделәр. Яхшыга түгел бу, чарасын күрергә кирәк дип пышылдаштылар. Икенчеләре киресенчә, аны Аллаһ мөгъҗизасы итеп кабул итте. Рәхмәте белән туган бала булсын, сөенеч китерер әле дип көттеләр. Аллага да, муллага да ышанмый торган хәләф халыкның үзеннән көлде. Бөтен бәла шул ышанулардан дип гадәттәгечә кул селтәде ул. Кемне кайчан карама салмыш, тәмәке исенә баткан хәләфкә Нәфисәне күрсәтмәячәк иде инде Илнур белән Илсур. Тегесе дә күрәм дип ашкынып тормады. Шайтан да фәрештә дә түгел, гап-гади гипнотизер, экстрасенс, тумыштан шарлатан дип нәтиҗә ясады ул. Нәфисә тиңе булмаган бер матур бала булып үсә торды. Әтисе белән әнисе дә, ике абыйсы да телдән язмый иде аның янында. Шуңа да нарасый үзенең бүтән төрле икәнен сизми иде әле. Сабый чакта аңа әтисе оста куллары белән шыгырдап торган бүрәнәдән салган 6 пычмаклы өйдә, юка агачлары белән әйләндереп алган бакча да җитә иде. Көннәрдән бер көнне аны бакча гына канәгатьләндерми. Ул өйдәгеләрдән капканың теге ягына алып чыгуларын таләп итә башлады. Бүтәннәрне телсез итә торган булса да, үзенең теле иртә ачылды Нәфисәнең.
бер туктаусыз сөйләшеп, сорау биреп йөдәтеп бетерә. Өйдә ул гап-гади бала кебек булгач, Мостафалар тынычланып калган иде. Аларга кеше-фәлән кирип чыгып йөрмәвенә дә күнектеләр. Үзләре дә тышкы дөнья белән алыш-биришне шактый киметте. Көннәрдән бер көнне Нәфисә койма арасыннан урамга чыгып китте. Илнур белән Илсур мәктәпкә киткән, Мустафа мал арасында, Фатыйма ишек алдындагы вак-төяк эшне эшләп йөри иде. Әнисе янында такылдап йөргән Нәфисә бер ара тавыклар куып уйнады да, шуар тавык артыннан йөгереп, карлыган куаклар арасына кирип китте. Нәфисә урамда малайлар тавышы ишетеп коймага терәлде. Анда күптән тотылган койма тактасы чиргәндә, кодагында чак эленеп тора иде. Бәләкәй бала авырлыгына да киртәсеннән аерылып китте. Кызчык үзе сыярлык тишек күрүгә, шунда ук аны зур дөньяга ишек итеп, теге якка атлап чыкты. Ниндидер бер эчке дәрт, кызыксыну аңа йөгерергә куша иде. Курку турында уйламады да, борылып та карамыйча чапты гына. Кичкенә кызчыкның нәни аяклары җиргә тигәндерме, юктырмы, ул дөньяның киңлегеннән кинәнеп, аны иңләрдәй булып көлә-көлә алга йөгерде. Аның каравы, мәктәптән кайтып килүче малайлар олылар арасында пышылдауга күчеп кенә сөйләнә торган ахырзаман баласын урамда бер үзен күреп, шаккатып карап калдылар. Малайлар арасында Камил дә бар иде. Ул уйлап нитеп тормады, Нәфисә артыннан чапты. Кичкенә кызны куып тоту узак түгел. Ике атлап бер сикерүгә янына килеп тә басты. Бәләкәй кыз Камилне күреп туктап калды. Аның да чит кешене булай якыннан беренче тапкыр очратуы бит. Малайның да бик күпләр кебек кызны беренче күрүе. Билгеле инде, ул да телсез калды. Нәфисә чыннан да сүз белән генә әйтеп бетерә алмаслык матур кыз иде. Соклануга тагын әллә нинди таныш түгел бер уңайсыз хис килеп кушылды. Малай эштән куырылып килде, алай булса да үзе кызчыктан күзен ала алмады. Нәфисә Камилне баштан аяк күзәтеп чыкты да, кулыннан җитәкләп алды, алга әйдәкләп тарта ук башлады. Әйдә тизрәк, әйдә дип ашыктыра иде ул. Малайның каршы дәшә алмыйча, сихерләнгән кеше кебек иярүдән башка чарасы калмады. Урамның теге башында мәктәп икәнен, озакламый аннан я Илнур, я Илсур чыгачагын бик яхшы белсә дә, Камил берни эшли алмый иде. Мәктәпкә килеп кергәндә, соңгы дәрестән чыгарга дип кыңгырау шалтырган гына булган күрәсең. Коридор тулы кеше иде. Нәфисә ачык ишектән эчкә үтте дә туктап калды. Аны күрүгә, умарта күче кебек гөжләп торган мәктәп шым булды. Кызчык Камилнең барлыгын да онытып, әле бер кешегә, әле икенче кешегә талпынды. Кичерәкләр куркып, олыраклар артына качты, олылары нәүмизләнеп бер-берсенә карашты. Ул арада Илнур белән Илсур килеп җитте. Алар тиз генә сеңелләрен күтәреп алдылар да өйләренә йөгерделәр. Бу хәл Каракүлне тагын бер дулкынландырып алды. Авыл янә икегә бүленде. Балалар куркып калганнар, хәл итегез, югыйсә зурга җибәрәбез, мөртәтләр, дип янады ат биленнән төшмәс Зарифә. Аны яклаучылар, әйе, дөрес, дип мөхер сугып тордылар. Бу сүзләрдән соң Фатыйма урамга бөтенләй чыгып йөрмәс булды. Мустафа балтасын кысыбрак тотты. Фәрештә кебек бала, уйныйсы килә инде аның. Давалап карарга кирәктер, берәр дәвасы бардыр, диеште калганнар. Гарип түгел, нидән даваларга соңаны? Ул түгел, сез әпәләнәсез бит, дип җавап бирде күз яшьләренә буылып Фатыйма. Авылдан кудыртам, сихерегез белән авызны ябалмассыз, дип зәһәрләнде Зарифә. Китсеннәр, дип утка утын өстәделәр аны хуплаучылар. Хәтта иремне аздырасың дип атны элек кенә Зарифә белән канга батып сугышкан Кәримә дә аңа иярде. Ул вакытта Зарифә ирле хатынлы Тимергали белән Кәримәнең икесен бергә тотып уйнады. Шул вакытта тегеләре этнең койрыгын кем киссә, шул яхшы дигәндәй Зарифәгә каршы килмәскә кирәген яхшы аңлап калдылар. Тәүбә диген, Фатыйманың да, Мустафаның да кешеләргә бер начарлыгы да тигәне юк бит әле. Ни сөйлисең? Дип яклады бүтәннәр. Каракүлдәге һәрбер яңалыкны сайыскан урынына такылдап, очраган бер кеше белән пешеп җитмәгән ит кебек тәме беткәнче чәйнәргә өйрәнгән Миңнегали карт Нәфисә тугач, бу турыда бер төрле дә фикер белдермичә, тешсез авызында трүпкесен генә әвәләп, дәшми генә йөргән иде. Авылдашларының шушы рәвешле бүленүен күреп, хафага төште. Кешене авылдан куу ике башлы таягы ул. Куылучыларга да, куучыларга да тап төшерә. Үзләре китәбез дигәндә дә юл куймаска кирәк. Китеп кая барсыннар? Бала үзебезнеке, шулай уйлады Миңнегали карт.
Ике якны да канәгатьләндерә торган сүз табарга кирәк иде. Һәм ул тапты да. Шу, сүзгә килмәгез. Мин яугир кеше. Мине әнә сугышта булганнар яхшы аңлар. Без сугышта яхшымы, начармы дип уйлап тормый идек. Туган ил хакына, туган җир хакына да утка керә идек. Утка кер дисәләр, утка кердек. Суга төш дисәләр, суга төштек. Ә сез монда туган җирне бүлешеп ятасыз. Бүленми ул. Һәр кайсыбыз өчен дә тигез. Вәт, мин әйттем, диде. Шулай, шулай дип баш селкеде сугыш ветераннары. Аның каравы Нәфисәгә Камилнең әнисе Инҗебикә сөенде. Кызчыкны җитәкләп йөгергән көннән соң улын алыштырып куйган кебек булды. Моңа кадәр мәктәптә укымыйм, көтүче булам дип йөргән малае кинәт кенә бу уеннан кире кайтып, мин галим булачакмын, шулай кирәк диде дә көне-төне китапларына ябышып ята башлады. Фатыймакаем, сезнең кызны күргәч, Камилем 5-кә генә укый башлады бит. Галим булам ди, Нәфисәне терелтәм ди. Инҗебикә сөенә. Фатыйма гына ни сөенергә, ни киенергә белми. Нәфисә бит 4 саны төгәл, саф зиһенле камил бала. Кешеләр бит аны күрүгә үзләре үзгәрә. Барсы да яхшы. Без бергә, ди ул Мустафасына, утларны сүндереп йокларга яткач, күзгә йокы эленмәгәндә. Китап сүзе сөйләмә миңа. Күз күрер. Йокла, ди гадәттә ире. Тыштан кыя кебек нык торса да, Мустафа бәләкәй кызының зур үсәчәген, аның дөньяга чыгасы, ишләре белән уйныйсы, гашыйк буласы, мәхәббәт утында янасы, кияүгә чыгасы, бәбиләр үстерәсе киләчәген яхшы аңлый иде. Бөтен кеше дә шулай яши. Туа, үсә, гашыйк була, бәхетле булам дип тырыша, тырмаша, үзеннән соң эз калсын, нәсел дәвам итсен дип балалар үстерә, картая һәм үлә. Шул ук вакытта Нәфисәкәйне кирәгеннән артык гүзәллеге, өстәвенә кешеләрне гипнозлаган кебек телсез калдыру сәләте белән яшәргә өйрәтергә дә кирәк. Уйлана торгач, Мустафа бу вазгыятьне үзенчә, һәр хәлдә кулыннан килгәнчә хәл итте. Ул бакча артларына Нәфисәгә дип тагын бер йорт салып бирергә булды. Бөтен гомерен шуңа багышласа багышлар, ләкин Нәфисәгә хан кызларыныкы кебек мәхәббәт сарай төзер. Кем белә, тора бара бәлки кызы гап-гади бер балага әйләнер, я булмаса галимнәр аны өйрәнеп берәр дәвасын табарлар. Әнә бит, Инҗебикә малае ничек кызыксынып китте. Үзенең уллары Илнур белән Илсур да берсе Нәфисәне саклар өчен хәрби, икенчесе сеңлесенең үзенчәлеген ачыклар өчен галим табиб булам дип хыяллана. Икесе дә укуда алдырып киттеләр. Гел яхшы билгеләренә генә укыйлар хәзер. Юк, ялгыз булмаячак аның кызы. Ялгыз булмаячак. Кемдә кем Нәфисәнең табышмагын шишсә, ул шуңа булачак. Ә менә Камилгә чынлап торып гыйлем шире кагылды. 1 ел дигәндә ул мәктәп китапханәсендәге китапларны укып чыкты. 2нче елны авылныкын. Ләкин ни хикмәт, ул китапларда Камилнең сорауларына җавап бирердәй белем юк иде. 9да укыганда Камил төрле университетларга язды. Ләкин алар Камилгә төрле мәсьәләләр шишеп кара дип әсбаплар гына җибәрделәр. Теориялар белән танышатыр, мәктәптән соң укуыңны дәвам иттерергә безгә килерсең дигән җаваплар белән генә шикләнделәр. Шулай да Казанның медицина институтыннан бер профессор аңа гипноз төрләрен өйрәнә торырга кушып хат язды. Конвертка гипноз турында берничә кулланма да салган иде. Бу хатны алган көннән соң 14 яшьлек Камил яңа дөньяда яши башлады. Гипноз. Кулланмаларны йотып кына куйды үсмер, һәм әнисе күзеннән ераккарак яшерергә булды. Мәктәпне медальгә тәмамларга торган улының галимлекне ташлап шарлатаннар шөгыленә күчүенә мәңгегә дә разый булмаячак иде Инҗебикә. Шуңа да гипнозны тәмам үзләштергәнче Камил әнисенә берни дә сиздермәскә булды. Сизмәсен өчен аның күзенә мөмкин кадәр сирәгрәк чалынырга кирәк иде. Камил үзенең лабораториясе итеп бакча артындагы юкәлек уртасында үсеп утырган 100 яшәр имәнне сайлады. Буш вакыты булдымы, Камил шунда йөгерә. Озак итеп бер ноктага карап, я булмаса озак итеп күзләрен йомып утыра. Гипнозларга өйрәнү өчен шулай кирәк дип уйлый. Гипноз турында булган бөтен мәгълүматны тиз арада ятлап алганнан соң, аның тизрәк практикага күчәсе килә иде. Беренче пациенты итеп ул әнисенең кадерләп кенә асраган җан иясен, йомшак йонлы, назлы, шул ук вакытта
Камилгә карата кырыс холыклы Бохар мәчесен сайлады. Юкка түгел, мәче үзе еш кына теләсә кайсы бер почмактан аны гипнозлагандай усал карашы белән күзәтә иде. Камил өйдә вакытта аның бу карашыннан тәмам туеп, мәчене өйдән сөреп чыгарыр дәрәҗәгә җитә. Әнисе яратканга гына түзеп тора. Әйдә, Бохар, кадерле җан, синең чират. Нәфисә хакына, фән хакына, диде ул, мәчене сизмәгәндә генә эләктереп алып. Әнисе кичке савымга дип фермага киткән иде. Бохар мәчесе йонын кабартырга өлгерми дә калды. Камил аны кочагына алып, йомшак итеп сыйпый башлады. Мәче шикләнсә дә каршы килмәде. Шуннан яшь гипнозчы хайванны аркасына салып, тәпиләрен гәүдәсенә терәде. Тегесе күзләрен йомып мырларга кереште. Алга таба Камил аның тәпиләрен әкрен генә бөтен буена тарткалады. Һәм шул мизгелдә Бохар мәчесе мәрткә киткәндәй тынып калды. Бираздан Камил аны теләсә нинди кыяфәтләргә кертеп әвәләп карады. Мәче балавыз кебек иде. Үсмер шатлыгыннан нишләргә белмәде, шунысы кызганыч. Бүлешер кешесе юк. Дөресрәге, бу аның сыры иде. Әле Бохар кунагын уятасы да бар. Анысын нинди техника белән эшләргә икәнен белми иде әле ул. Әнисе кайтканчы ничек тә мәчене үз хәленә кайтарырга кирәк, югыйсә эләгәчәк. Энҗебикә бер карашы белән генә дә тәрбияли белә торган хатын. Бер юлы әти дә, әни дә ул бердән-бер улы өчен. Бәхет бер килсә, ишелеп төшә бит ул. Уятасы да булмады. Мичтә янган утынның шарт итеп шартлавы булды, мәче сикереп тә торды. Камил янында шатлыгын уртаклашырдай бердән-бер җан иясе булгангамы, әллә мәчене җиңә алуына сөенепме, аңа аштан тәмле калҗа алып бирде. Шуннан соң Бохар егет артыннан ияреп йөрер булды. Имән төбенә дә ияреп бара, хәтта берсендә ул Камилгә тышкан тотып алып килеп бирде. Кыр тышканы тере, алай гына да түгел, Бохар аны имгәтмәгәндә иде бугай. Алып килде дә Камилнең учына салды. Һәм карап тора башлады, карашы белән. Әйдә, тәҗрибәләреңне кабатла дию булды ахрысы. Тышканнан да балавыз ясады Камил. Һәм мәчегә бирде. Бохар аны алгы тәпие белән тегеләй әйләндерде, былай тәгәрәтте дә, молодец, булган бу дигәндәй хуплап Камилгә карады. Узакламый алар тавык китәклегенә керделәр. Бер юлы әтәче белән 5 тавыкны тезеп салды Камил. Бохар бәтиләр янына кереп китте. Камил аның артыннан. Ул арада фермадан кайтып, китәклеккә йомырка карарга кергән Энҗебикә тезелешеп яткан тавыкларны күреп, чырылдап кычкырып җибәрде. Шуны гына көткән кебек тавыклар да сикереп торды. Өстәвенә әтәче йоклап торгач, таң дип белеп, бер туктаусыз кычкырырга тотынды. Шулай итеп, ул көнне бәтиләргә чират тими калды. Камилнең осталыгы көннән-көн арта иде. Остарган сайын гипотезасында шикләре дә күбәйде. Нәфисәнең сире башкада кебек тоела аңа. Гипноз белән бәйле түгел бугай. Шуңа да үзенең уй-фикерләрен берәрсе белән бүлешәсе килә иде. Илнурга әйтеп караса, ул да галим булам, Нәфисәгә шулай ярдәм итәм ди бит. Ярминкә көне иде. Камил төрле хайваннар карарга дип иртән-иртүк ярминкәгә чыкты. Үз эшләре шактый иде ярминкә мәйданында. Араларында Илнур да бар. Камил озак сузып йөрүнең мәгънәсен күрми иде, шуңа да Илнурны читкәрәк чакырып алып, сырын чиште. Кит аннан. Чынмы? Диде Илнур шаккатып. Валлаһи, теләсә нинди хайванны гипнозлый алам. Кешеләрне дәме? Кемне? Синең белән беренче бүлешәм. Кайчак дәрестә тарих укытучысы Мәхмүд абыйны йоклатыштырган бар, әмма белеп булмый. Ул булай да аяк өсте йоклап йөри торган кеше, ышанычлырак кеше кирәк. Әйдә, күрсәт әле. Булай гына ышана торган нәрсә түгел бу. Нишләп үземнең башка килмәгән? Дип Илнур Камилдән хәзер үк гипнозлап күрсәтүен сорады. Аның көтеп торасы килмәде. Камил белән Илнур рәт аралары буйлап китте. Күрше авылдан кызыл җирән яулыклы, йомыры битле Марый апасы тере тавыклар сатарга алып килгән. Тавыклары да үзе кебек җирән кызыл иде. Апа, тавыкларың әйбәтме? Карт түгелме? Дип сорады Камил, чын хуҗалыкчыл ирләрчә кызыксыну белдереп. Әйбәт булмаган кая, күкәйне кыеп кына торалар. Ышанмасаң тотып кара, дип сүзгә сараланмыйча, татарчасын Марыйча көйгә җырлап бирде кызыл яулыклы апа. Үсмер егетләргә шул сүз генә кирәк иде. Камил җитез генә бер тавыкны алды да, сатучы апа икенче тавыгын алырга кәҗиненә иелгән арада гипнозлап салды.
«Нишләттең?» дип яшелле кызыллы тавыш белән кычкырып җибәрде. Яшел кызыллы яулык бәйләгән Йомра апа, балавыз кебек сузылып төшкән тавыгын күреп. «Карагыз! Тавыгымны харап итте, тотыгыз!» дип такмакларга тотынды шунда ук. Камил белән Илнурга тиз арада табан ялтыратырга кирәк иде. Алар икесе ике якка атылды. Мария апасы әтәч тавыкларын онытып, ду килеп, малайларны куа китте. Ул арада үлгән дигән тавыгы сикереп торды. Кәрҗиндәгеләре дә иркен дөньядан шикләп торган япма юклыгын күреп, җиргә сикереп төштеләр дә, нәкъ кешеләр кебек кайсы якка карап чабарга икәнен дә белмичә, төрле якка чәчелделәр. Әтәч белән Миңнегали карт кына бу шаукымга иярмәде. Әтәч койма башына сикереп менде дә, бер туктаусыз кычкырырга тотынды. Миңнегали карт исә кайда торган булса, шунда басып, берәр нәрсә күздән ычкынмасын тагын дигәндәй, ялт-йолт килеп, диккать белән күзәтә башлады. Ике малай рәт араларыннан йылгыр гына, берәүгә дә тоттырмыйча сикергәләп үттеләр дә, кырыйдагы куаклыкка кереп чумдылар. Мария апасы Зоя булай гына тынычлана торганнардан түгел иде. Шуңа да ул малайларны тота алмагач, Илнурның әнисе Фатиманы танып, аны җиңеннән эләктереп алды да, сөйрәп диярлек кәрҗиннәр янына алып китте. Үлгән тавыгын әни кешенең борын төбендә селкетә-селкетә, улын эт итеп сүгәргә теле кычытып тора иде. Шандыр, җинак гәүдәле Фатима тетя Зояның кулыннан бигрәк аның теленә эләгүдән курка иде. Апакай аны да гадәтенчә оят сүзләрнең барысын бер юлы бер җөмләгә сыйдырып мыскылласа, ничекләр күтәрер? Кып-кызыл итеп буяган олы авызын ачкан җирдән ябарга да онытып туктап калды Зоя апакай. Хәтта Фатима да Зояның ныклы кулларыннан ычкынырга теләп, өстерәлеп барган җиреннән киресенчә аңа ныклап ябышты. Тавыклар бер җепкә тезгән кебек ниндидер бер көчкә буйсынып, җидесе бергә әтәч артыннан бардылар да, каз уясы кебек киң авызлы кәрҗингә берәм-берәм сикереп менеп утырдылар. Иң соңыннан әтәч кунаклады. Зоя Фатима турында шундук онытты. Соңгы 5 минут эчендә булган хәлләр аны чын-чынлап кыен хәлгә куйган иде. «Кара әле, Зоечка!» диде телгә килеп кет-кет-кеткелдәп Миңнегали карт. «Синең тавыкларың да үзең кебек артист икән». Күрше Мария авылында яшәүче Зояны тирә-якта белмәгән кеше юк. Олырак ирләр аның яшь чагындагы әтчәйни чагын хәтерләп, Зоечка дип кенә йөртә иде. «Авылыгыз белән бер төрле икәнсез», диде ул тиз-тиз генә кәрҗиннәрен җыйнаштырып. «Җенле пәриле». Шулай диде дә туп-туры Фатиманың күзләренә карады. Тегесе калтырап алды. Кызы туганнан бирле капканың бу ягында сирәк күренә торган Фатима кирәк-яракка дип тиз генә базарга чыгып кермәкче иде. Көтмәгәндә игътибар үзәгенә әйләнде дә куйды. Колагы очларына кадәр кызарганын сизде ул. Бу минутларда Зоя түткәй генә түгел, авылдашлары да аны җенле дип уйлагандай тоелды. Ул кешеләргә күзләрен күтәреп карарга да кыймыйча кайту ягына йөгерде. Бу хәлләрнең шаһиты булган Инҗибикә дә базар көн ярминкәсенә алып чыккан каймак эремчеген сатып тормыйча тизрәк өенә ашыкты. Улын күрергә кирәк иде аңа. «Синең хикмәтме?» диде ул өйгә керешкә. Улының өйгә кайтып, аны көтеп утыруына тамчы да шиге юк иде аның. «Юк, әни, ул үзе», диде Камил. «Синең ул китапларыңны тапмаган дип беләсеңме әллә? Әллә кайчан мичкә яктым инде мин аларны», дип ысылдады әнисе. «Бухарны да син генә боздың», дип түшәм ярыгына кыстырган сыек чыбыкка үрелде. Инҗибикәнең чыбыкка үрелү мизгелен Камил дә, Бухар да бик яхшы сиземли. Шулай да үсмер әнисеннән өлгеррәк булып чыкты. Сыек чыбык эләккәнче алар Бухар белән чыгып йөгерде. «Мин ул китапларны яттан беләм», дип кычкырды ул әнисенә ишек аша. Урамга чыгуга Илнурны эзләп табарга кирәк дип тапты. Ул көнне имән төбендә Илнурны гипнозлап йоклатып карады ул. Тәҗрибә уңышлы чыкты, ләкин Камилгә осталыгын арттыру өчен Илнур гына җитми иде. Дөресрәге, гипнозлап йоклатып җибәрү вакытын күз ачып йомган арага гына калдырасы бар иде. Чөнки Нәфисәне күрүгә Камил алданрак гипнозлап өлгерсә, сер шишләшәк иде. Ягъни кызга тумыштан гипнозлау сәләте бирелгән дигән гипотеза расланачак иде. Хәер, вакыт бар әле. Нәфисә ата йортында яши, бакча артындагы аңа дигән мәхәббәт сарай яртылаш кына төзелгән. Аның каравы,
кызчыкны ике абыйсы укырга, язарга, санарга өйрәтә, китаплар укыйлар. Мустафалар турыннан кичкә таба үткән кеше аларда һәр вакыт моңлы итеп җырлаган тавыш ишетә. Төс биткә генә гүзәл түгел балакай, тавышы да үзәкләреңне үзәрлек итеп чыга иде аның. Өстәвенә абыйлары өйрәткән һәр сабакны тиз арада отып ала торган үтә дә сәләтле бала булып чыкты. Яшь гипнотизер иптәш табылуына сөенеп туя алмады. Илнур үзми дә куймый, мине дә өйрәт дигәч, аны шәкерт итеп гипноз серләренә төшендерә башлады. Тиз өйрәнде тегесе. Авыл халкы Илнур белән Камилне һәм алардан бер адымда калмаучы Бохар мәчесен гел-бергә күрергә тәмам ияләшеп бетте. Укуда да, эштә дә, спортта да алдыңгы егетләр, маңгайларына булачак галимнәр дә, булачак чемпионнар да дип бердәй тигез язылган. Тик бу үсмерләрнең башкалар белән әллә ни аралашмыйча үз аллы йөрүләре, күбрәк хайван, кош-корт тирәсендә мәш килүләре генә сәерсендерә иде. Гадәттәгечә Зарифа белән Миңнегали картның очлы күзе мондый вакытта тагын да уяурак күрә башлады. Бер вакыт теге өчәү, Илнур, Камил һәм Бохар мәчесе имән төбендә мәрткә киткәндәй бер ноктага төбәлеп катып утырганда, яннарына Миңнегали карт килеп чыкты. Малайларның булай утыруы бер хәл әле. Мәчесенә ни булган диген? Арт тәпиләрендә кымшанмыйча да басып тора бит. Телсез калды Миңнегали карт. Диде ул, үзенең барлыгын сиздереп. Күзләренең дөрес күрүенә инангач. Тегеләр чыннан да сискәнеп киттеләр. Алар октябрь ахырында кичке иңгер-меңгердә юкәлектә кеше йөрер дип уйламаганнар да иде. Миңнегали бабай, исәнме? Диделәр егетләр сикереп торып. Бохар агач башына менеп качты. Нишләп утыруыгыз булды бу уланнар? Иманыгызга уйдыгызмы? Әнкәләрегез беләме монда икәнегезне? Егетләр дәшмәде. Әлбәттә белми, белмәскә дә тиеш әле. Миңнегали карт күргәч, әнкәләре генә түгел, иртәгә таңга кадәр бөтен авыл радиодан тыңлагандай булачак. Шуңа да алар бер-берсенә карашты да кагышты. Белә, Миңнегали бабай, диде алар. Һәм Камил әкрен генә килеп, Миңнегали картка кулын сузды. Карт буыннары йомшарып киткәнен генә тойды, калганын хәтерләми. Каравыл йортында аны төнгә эшкә килгән Зарифа уятты. Пост сдал, пост принял, дип шаяртты ул Миңнегали картны. Нишләп соңга калдың? Өйдәгеләр югалтыр бит үзеңне. Урап кайтыйм әле дип чыккан идем. Аякларны ял иттереп алыйм дип утырган идем. Картлык бит. Миңнегали карт чыннан да берни дә хәтерләми иде. Бары тик берничә көннән соң теге ике үсмергә ияргән Бохарны күргәч кенә күңел төбендә ниндидер бер хис хәтере кымшанып куйгандай булды. Ләкин ул да искә төшкәнче онытылды. Миңнегали карт кичә генә түгел, моннан 40-50 ел элек булганнарны яхшырак хәтерләр яшькә җиткән кеше иде инде. Аның каравы, Камил үзендә ниндидер тыелгысыз зур бер көч барлыгын сизде. Бу хис аңа тыңы бирмәс булды. Үсмер егет бу көчкә сөенергә дә, көенергә дә, аның белән алга таба ничек яшәргә икәнен дә белмәде. Ул хәзер кешеләр белән идарә итә ала иде. Нәфисә кебек. Кыз бер генә кеше белән дә түгел, гавам белән идарә итә ала. Ләкин үзенең нинди көчкә ия булуын ваемламый гына. Менә Камилнең күңелен кытыклый башлады инде. Алай ярамый, алай дөрес түгел, ди эчке тавыш әнисе Инҗебикә тавышы белән. Мин зыян итмим аларга, минем максатым башка, дип каршы төшә аңа Камил. Ләкин теләсә кайсы көчкә каршы көч бар дип аңлатты физика дәресендә укытучы Мансур абыйлары Ньютонның 3нче законын. Монда да Зарифа булды шундый көч. Көннәрдән бер көнне Камил Илнур белән ферма сарыклары янына керде. Бохарда калмады. Сарыклар таныш булмаган әлеге ике үсмернең мыштым гына утарга керүләрен сагайып каршылады. Пишән китәрдәтеп торган җирләреннән туктап, малайларга карап тора башладылар. Күз алдыңа китерәсеңме? Булар сарык түгел, кешеләр имеш. Клубта рәт-рәт тезелеп утырганнар да сиңа шушы сарыклар кебек карап катканнар, дип килде Илнур. Тс, диде Камил. Ул чын фокусчы кебек яңа аудиториясын өйрәнә иде. Юк, күз алдына китер әле. Берничә мизгелдән барысы да йоклый. Йоклатырсың бар безнең авылларны. Хәләф абзый белән Зарифәттәй үлсә дә йокламаячак, диде Камил өлкәннәрчә. Аның бу турыда уйлап караганы бар иде инде. Зарифәне искә төшерү белән үк сыртын чыбыркы әчесе яндырып үткәндәй булды. Ул каравылга төшкәнче өлгерергә кирәк иде. Илнур ферманың авыр ишекләрен эчтән бикләп куйды
Сарыклар селкенмичә дә бу икәүне күзәтә. Камил шәүлә кебек йөзеп кенә сарыкларга якынлаша башлады. Ничек? Илнур түземсезләнә иде. Камил инде көтүгә килеп терәлә язды, тегеләре һаман селкенми. Илнур эш пеште дип кулын уагына башлаган иде, кинәт түшәм ишелгәндәй булды. Һәм аннан тавышсыз гына кемдер сикереп төште. Сарыклар дәррәү диварга ташланды. Теге кеше Зарифа иде. Үсмерләргә караганда Зарифа елгырырак булып чыкты. Тегеләр аны-моны аңышканчы ул Камилне эләктереп алды да авызына яулык каплады. Тегесе эрегәндәй җиргә бөгелеп төште. Ул арада Илнур иптәшен коткарырга дип Зарифага килеп ябышты. Тегесе бик җиңел хәрәкәтләр белән икенче үсмерне дә тынсыз итте. Буларны күзәтеп торган Бохар да читтә кала алмады. Ул да Зарифага ташланмакчы булды, әмма каравылчы мәчене дә тегеләр янына сузып салды. Зарифаны ике аягында басып торган көйгә күргәннәре булмагач, егетләр булай да югалып калганнар иде. Өстәвенә түшәмнән төшсен әле. Бираздан алар өчесе дә һаман да ярым аңсыз хәлдә каравыл өендә ята иде. Күп тә үтмәде, районнан милиция килеп төште. Милиция УАЗига үткәнне күреп, Энҗебикә аларның эзенә бастырып килеп җитте. Икенче мизгелдә ишектә Мустафаның башы күренде. «Улым!» дип җан ачысы белән кычкырып җибәрде Энҗебикә, улының җансыз гәүдәсен күрүгә. Батырлык кылган кеше кебек гайрәтләнеп торган Зарифа пишмакка елышты. Энҗебикә улы өчен Зарифаның да, әлеге погонлы әфәнделәрнең дә бугазын чәйнәп үзәргә сәләтле ана. Мустафа балтасының йөзе дә шундый итеп ялтырый, аңа карап күзгә сөрмә тартырга була. Милиция чакырып ашыкты бугай ул. «Тавышланмагыз, исән алар», диде участок милиционеры, бер көтмә тутырыр өчен өстәлдә урын әзерләп. «Сөйләгез, ничек булды?» Сорау Зарифага иде. Улын уятырга тырышкан җиреннән Энҗебикә колакларын торгызды, сагайып калды. Чыннан да ничек булды? Мин аларны үтердем дип уйладым. Шуңа курыктым да тизрәк сезне чакыртырга булдым, дип гаепне үз өстенә алды Зарифа. Милиционерлар үзара карашып куйды. Каракүл халкы читләргә сер шишәме соң инде? Монда да хикмәт башка нәрсәдә икәнен сизә иде алар. Ләкин җеп өчен оста итеп яшерә беләләр иде. Ул арада малайлар бер-бер артлы баш калкыта башлады. Погонлы кешеләрне күрүгә янә йоклаганга сабыштылар. Хәтта Бохар да кымшанмаска кирәклеген аңлый иде булса кирәк. Мин аларны караклар дип белдем. Сарыклар ашатырга килгән булганнар икән. Җәмгыятькә файдалы хезмәт. Әйткәннәр иде аны киләбез дип. Онытканмын, дип дәвам итте җайда хатын. Энҗебикә белән Мустафа Зарифаның хәйләсен шунда ук сизеп алды. Үсмерләр дә җиңел сулап куйды. Хәзер инде аларның чираты җитте. Торып берни булмагандай исәнләшергә генә кирәк иде. Милиционерлар буш кул белән китәргә мәҗбүр булуларына пышынып, иске вазикларын кабызганда, карагыз аны дип бармак янады. Тегеләре алтысы бер рәткә тезелеп, дивар хасыл итеп баш селкеп калдылар. Булар безне генә кызык итте түгелме соң дип баш кашыды соңыннан капитан. Дәшмичә озак итеп тәмәке суырып барганнан соң. Бу хәлдән соң ике өйдә дә бик җитди сөйләшү булды. Әти-әни, Нәфисә хакына, ул гомер буе кешеләр арасына чыга алмыйча яшәргә тиеш түгел, дип акланырга тырышты Илнур. Колхоз сарыкларына Нәфисәнең ни катнашы бар? Шуны аңлат син миңа, дип җикеренде Мустафа. Аларның әнә Зарифа белән милициядан башка эт әдәмгә дә кирәкләре юк. Әти, Камил аларны гипнозлап карамакчы иде. Ул шулай итеп осталыгын арттыра. Әгәр дә кешеләрне дә бер караштан гипнозларга өйрәнсә, Нәфисәне дә аңлап булачак. Ул да бит Нәфисә шулай булып туган ул. Аны үзгәртеп булмый. Мустафа әйткән сүзеннән кайта торганнардан түгел. Ул кызының үзгәрүен, кешеләр арасына чыгуын теләми дә бугай. Мустафа, дип икеләнеп кенә сүзгә кушылды Фатыйма. Бәлки, чыннан да ярдәме тияр. Без дә бит мәңгелек түгел. Абыйлары бараның. Энҗебикә малаена әйт, юк белән булышмасын. Аларның үз тормышы, үз язмышы. Илсур да соңгы хатында хәрби хезмәттә калам дип язган. Илнурда укуын дәвам иттермәкче була. Өйләнерләр, үз балалары туар. Фатыйма эштән сулкылдап елый иде инде. Әйе, әти, абый офицер булып кайтам диде. Кайтачак ул.
Нәфисә безне ул саклар, ә мин табиб булачакмын, дәваларбыз. Әни, елама, без Нәфисәне ташламаячакбыз. Илнур өчен дөнья катлы-катлы да, катлаулы да түгел иде әле. Ул әйткән сүзләренең нәкъ шулай буласына ихластан ышана иде. Мустафа күрдеңме дигәндәй Фатимага карады да, бу сөйләшүләрне ишетмичә йоклап яткан кызы янына килде. Бу кадәр дә гүзәл, татлы булса булыр икән аның Газизе. Юк, Нәфисәләре гаиләләренә имгәк түгел, киресенчә, байлыгы аларның. Ә байлыкны сакларга кирәк. Каракүлгә нигез салган нәсел баласы ул Мустафа. Борынгы нәсел. Зираттагы иң әвәлге кабер ташы 17нче гасырга карый. Мустафаның 12нче буын бабасының кабере өстендә. Моңа кадәр авылның йөзек кашы булып яшәде, моннан соң да. Нәфисәне тел-теш, җил яңгыр тидермичә саклап үстерү аның ата-баба алдындагы бурычы. Мустафаның кан хәтере йөрәгенә шушы хакыйкатьне пышылды иде. Шуңа да Камил белән Илнурның тырышлыкларына бик ышанып җитми. Каш ясыйм дип күз чыгармагайлары. Авылның икенче башында Энҗебикә улына үгет нәсихәтне сыек чыбык аша сеңдереп өйрәтмәкче булды. Һичшиксез, сыек чыбыкка тырырлык гамәл иде Камилнең кыланмышы. Әмма Камил ишектән керүгә иң беренче түшәм ярыгыннан сыек чыбыкны тартып алды да сындырып идәнгә атты. Чыбык сыныкларын Бохар тиз арада өстәл астына ташып куйды. Әни, дәшмә. Мин нишләгәнемне беләм, диде Камил. Син мине әтисез үстердең. Ир кеше булды идең. Мин җиткән егет инде хәзер. Улының тәвәккәл сүзләренә каршы әйтерлеге юк иде Энҗебикәнең. Улым, дип әкрен генә урындыкка утырып сүз башлады әни кеше. Быел мәктәп бетерәсең, медальгә барасың. Медаль белән укырга керү җайлырак. Ниндидер юк нәрсә белән шөгыльләнеп, үз язмышыңа үзең аяк чалырсыңмыни? Әни, беләсең бит инде, минем максатым Нәфисәнең серен ачу. Мустафа кызының исемен ишетүгә Энҗебикә кайнап чыкты. Алланың кашка тәкәсе булды инде шул кыз. Аның әти-әнисе, абыйлары бар. Сиңа нимә кирәк булды ул? Бүген мин берни дә әйтә алмыйм. Белмим. Ләкин мин аны өйрәнәчәкмен.